Хайырлы эртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Илдә Сабан туйлары гөрле Санкт-Петербургтагы бәйрәмдә Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе катнашты. Казанда экскурсия ретро-поезды йөри башлады. Совет паровозы Казаннан Зөягә кадәр бара. Бу поездга билетны кайда сатып алырга була? Каһарманнар онытылмый, Яшел Үзән районы Кече Ачасыр авылында сугышчы интернационалистлар истәлегенә обелиск ачылды. Ил президенты Владимир Путин Татарстанның Россиядә төзелеш тармагын һәм торак коммуналь хуҗалыгын үстерү буенча тәкъдимнәренә уңай бәя бирде. Узган атнада Рөстәм Миңнеханов үсеш стратегиясе проектын тәкъдим иткән иде. Владимир Путин төбәкләрнең шул исәптән Татарстанның да тәкъдимнәрен бәяләде. Хәзер Россия төзелеш министрлыгы аларны федераль дәрәҗәдә камилләштерә. Киләчәктә ил президенты йөкләмәләре исемлегенә кертә дип хәбәр итте Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган традицион киңәшмәдә. Татарстанда юл төзелеше график буенча бара. Кайбер районнарда планлаштырылган күләмнең 55%-тан артыгы үтәлгән инде дип сөйләделәр Республика транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгында узган матбугат конференциясендә. Быел ремонтка һәм төзелешкә барлыгы 60 миллиард сум акча юнәлтелде. 54 километр юл салына, 15 күпер ремонтлана. 4 торак пунктына керү юллары ясала. Шул ук вакытта санкциялар һәм чит ил техникасын алыштыру эшнең барышына үзгәрешләр кертмәгән. Эфирда парламент хәбәрләре, сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Россияның сайлау системасы уникаль. Күп кенә көнбатыш илләреннән айырмалы буларак, ул федераль хакимиятның бер генә структурасына да керми. Бу хакта Татарстан делегациясе белән очрашуда Элла Памфилова белдерде. Алар гражданлык активистлары Үзәк сайлау комиссиясе рәисе белән заманча сайлау системасына үз карашлары белән уртаклашу өчен Россия Үзәк сайлау комиссиясе чакырылган парламентарийлар. Төбәк үзәк сайлау комиссиялары җитәкчеләреннән айырмалы буларак, Россия үзәк сайлау комиссиясендә иҗтимагый оешмалар вәкилләре сирәк була. Элла Памфилова Татарстан делегациясен төрле темаларга сөйләшү өчен формаль булмаган очрашуга чакырды. Сайлау кампаниялары белән кызыксыну төрле электрон төркемнәрдә булырга тиеш. Участокларга килү өчен кызыксыну булырга тиеш. Понимаем, что главный вектор – это 24 год, это выборы президента Российской Федерации. Мы все на это ориентированы и понимаем, что сейчас запустили все рабочие группы, необходимые по этому вопросу, и стратегически коммуникационную, разработали стратегию уже подготовки. Татарстан үзәк сайлау комиссиясе эгидасы белән узучы «Наш голос» сайлаучылар форумы сәяси экспертларны, парламентарийларны һәм сайлаучыларны үзенә җыя. Бу хакта һәм башка инициативалар турында сөйләнде. Республикада танылган блогер Алина Гыймалдинова онлайн режимда тавыш бирүне күзәтүнең ничек баруы турында сөйләде. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская халыкның аз хәрәкәтләнүче төркемнәре өчен сайлауларда уңайлы мөхит булдыру турында сөйләде. Элла Памфиловага республика масса күләм мәгълүмат чараларының сайлау комиссиясе белән хезмәттәшлеге тәҗрибәсе кызыклы булды. Наш голос тапшырулары циклында сайлауларның барышы һәм аларны кемнәр уздыруы турында кызыклы фактлар белделәр. И с молодежью должны разговаривать с молодежью на понятном, доступном и современном, и, я бы сказала, убедительном языке. Вот это творческая работа. То есть вообще наша работа, она подразумевает большой элемент творчества. Если комиссия работает открыто, неравнодушно, умеет убеждать, значит, придет и молодой избиратель, и пожилой избиратель. И наша задача создать для них условия, все условия для того, чтобы они хотели прийти, и они были уверены в том, что их голос имеет значение. Участок комиссиясе рәисләре һәм әгъзалары шундый ук татарстанлылар, мәктәп директоры, укытучы, табиб яки фермер. Россия үзәк сайлау комиссиясе башлыгы сайлауларга карата кызыксыну, нигездә комиссия эшенә бәйле дип саный. Татарстан шуның бер мисалы. Киләсе елда Татарстан Республикасының беренче сайлау органы оешуга 100 ел тула. Нәкъ менә Казанда сайлау системасының тарихына һәм бүгенгесенә багышланган халыкара конференция уза. Форумның төп практик максаты сайлауларда катнашу өчен кызыксыну уяту. Чөнки һәркем өчен бу бюллетеньга тамга салу гына түгел, бурыч һәм гражданлык позициясе да.
Санкт-Петербургта Сабан туенде ғасырдан артык уза. Невада беренче тапкыр ул 1913 елда Йосипов бакчасында үткәрелә. Узган гасырның 50 елларыннан башлап Сабан туй биредә Всеволожск районының Инколово авылы янындагы матур урыннарда даими үтә. Сабан туй бәйрәменең масштабы һәм матурлыгы һәр вакыт Петербургта, өлкәдә яшәүчеләрне гаҗәпләндерә. Бу конфессиялар, буыннар, халыклар дуслыгы бәйрәме. Татарстан кунакларын Сабан туй бәйрәменә көтеп алалар. Фәрит Мөхәммәтшин Төньяк башкаласы һәм Ленинград өлкәсе җитәкчелеге белән татар этнофольклор авылында булып, батырларның көрәшен кызыксынып күзәтте. Уртак дуслык бәйрәмен берләштерүчеләрне сәламләде. Элегелектән килә торган бәйрәм Сабан туйыбыз бүген Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсендә менә шулай бергәләп Татарстан Республикасы, Башкортстан Республикасы делегациялары белән оештырып, бик матур иттереп уза. Халык бик күп җыелган. Милли ризыклар, милли киемнәр, милли җырлар, биюләр менә бүген яңгырый Санкт-Петербург өлкәсендә, Санкт-Петербург шәһәрендә, Ленинград өлкәсендә менә үзебезнең Елабуга районы килгән, бик матур иттереп оештырганнар. Кыйблага караган кебек Казаныбызга карыйбыз дип әйтүчеләр булды, бик күп кешеләр. Россия халыкларының мәдәни мирасы елында Сабан туй тематик символларның берсенә әверелде. Ул татар халкының гореф-гадәтләрен саклап кала. Чәчүдән соң җыелышып, бер мәйданда төрле милләт вәкилләрен берләштерә. Фәрит Мөхәммәтшин кунакларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев исеменнән сәламләде. Парламент җитәкчесе ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен киләсе буыннар өчен саклауның мөһимлеген билгеләп үтте. Республиканың Санкт-Петербургтагы Сабан туенда алабугалылар инде күп еллар катнаша. Сабан туй бөтен дөньяда Татарстан брендларының берсе диялар. Өстәвенә Алабуга мэры Рөстәм Нуриев кече туристлык шәһәрләр ассоциациясе башлыгы булып тора. Ел сайын бәйрәмне Санкт-Петербург һәм өлкәдәге Татарстан вәкилләре оештырырга ярдәм итә. Шуннан да безнең менә бу Питер Сабан туе, ул гомумән татарлар Сабан туйдан Сабан туйга яшиләр һәм ул бердә юктан түгел, чөнки ул безнең каныбызда. Без Сабан туйны көтеп алабыз. Без Сабан туй өчен инде үзебезнең мөмкинлекләребезне дә бирәбез. Ә инде Питер Сабан туе ул нәкъ тә шушы элеккегә безнең милли традицияларга туры килә. Монда беренчедән бу безнең елга кырыенда, урманның аланында һәм менә унсы безнең өчен аеруча бик мөһим. Монда кешеләр бик күп киләләр һәм махсус шәһәрдән 30 километрда булса да кешеләр шушында Сабан туй дип киләләр. Төньяк башкалада концерт программасы халыкның күңел ачулары соңга кадәр дәвам итте. Оештыручылар шәһәр халкының чын традицион халык мәдәниятыннан алган хис-тойгылары озакка саклансын өчен кулдан килгәннең барысын да эшләделәр. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Яңалыклар программасын дәвам итәбез. Татарстанда яшьләр хөкүмәтенең яңа составына конкурс игълан ителде. Министрлар кабинетында яшьләр һәм балалар иҗтимагый берләшмәләре вәкилләренең утырышы узды. Алдагы эшкә йомгак ясалды. Яңа составка заявканы 20-дән 35 яшькә кадәрге активистларда яшьләр оешмалар җитәкчеләре дә бирә ала. Заявкаларны 27 июльгә кадәр Россия Федерациясе яшьләр хөкүмәте ассоциацияләре сайтында кабул итәләр. Ел башыннан алып, республикада 735 кеше электр самокатларында йөрү кагыйдәләрен бозган өчен административ җаваплылыкка тартылган. Штрафлар төп машиналар йөрү урынына чыккан, тиешле булмаган урында юл киселешенә яки светофорның тыю сигналына кергән өчен салынган. Республикада бу ике тәгәрмәчле транспорт катнашында 9 юл транспорт һәлакәте булган, 9 кеше зыян күргән. ЮХИДИ хезмәткәрләре тагын бер кат куркынычсызлык кагыйдәләрен саклау турында искә төшерде. Казанда экскурсия ретро-поезды йөри башлады. Совет паровозы Казаннан Зиягә кадәр бара. Бу поездга билетны кайдан сатып алырга була, хәбәрчебез ачыклады. Иң якты һәм популяр совет паровозларының берсе хәзер сәяхәт тәкъдим итә. Тимер юлчылар әлеге машинаны Лебедянка дип атай. Ул Советлар Союзының барлык тимер юл челтәрендә кулланылган. Мондый казанышлар өчен конструкторлар үз вакытында Сталин премиясе белән бүләкләнгән. Тарихи паровоз яна рельстә. Сәгатенә 50 чакрым тизлек белән хәрәкәт итә. Электровозы, они более сложные машины. Электровозлар артык катлаулы машиналар, ә паровоз бик гади машина булып санала. Идарә итү якынча бер үк төрле. Монда физик хәрәкәт күбрәк. Паровоз Зиягә ретро экскурсияне башлап җибәрде. Пассажирларны күңел ачу программасы, истәлекле урыннарда булу, башка мавыктыргыч программа көтә. Вагоны электропоезда также забрендированы под исторические
даты. Электр поезд завагыннары, шулай ук тимир юлга бәйле тарихи даталар, Татарстан үсеше турында мәгълүматлар белән баетылган. Пассажирлар бик күп яңалыклар күрә, өстәмә мәгълүмат ала. Борынгы паровоз Васильевада булды инде. Якындагы көннәрдә 25 июнь һәм 2 июльдә Зиягә китә. Киләчәктә яңа урыннарга экскурсияләр оештырыла. Понравилось много разных там рычагов, всяких каких-то манометров, там стрелочек двигается, ничего не понятно. Как это все поедет, вообще очень интересно. Наша история, это интересно, это необычно. В общем, так, я на таком паровозе еще не ездила. Надо передавать память из поколения в поколение. Вот, мы стараемся максимально. Вот, и нам родители, а мы своим детям. Фарис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Ленар Гизатуллин, Татарстан яңалыклары. Күркәм тамаша рухныклыгы. Байлар сабасында гадәти булмаган ярышлар узды. Атларда көрәш буенча дөнья чемпионатында Россия төбәкләреннән якын чит илләр Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан, Калмыкия, Башкортстан һәм Татарстаннан 36 спортчы катнашты. Чемпионат кагыйдәләре буенча ярышта катнашырга 19 яшькә җиткән спортчыларга гына рөхсәт ителә. Атлар махсус әзерлеккә ия булырга тиеш. Ат өстендәге иярдә озаграк торучылар җиңеп чыкты. Ярышлар һәркемнең зур игътибарын җәлеп итте. Җиңүчеләр медальләр, кыйммәтле призлар белән бүләкләнде. Бу ярышны инде мен 19 елда үзебезнең тренер, көрәш тренеры алып барган иде ярышка инде. Оста булда кирәк, атның ярдәме кирәк дигәндәй, атны хәлләрек булса бит инде әйбәтрәк, төртеп бара азрак. Бурында астырмай. Казакстан бик көчле тыйла инде. Әле менә көрәшкән 2 тапкыр алар белән икесе бәндә инде. Икесендә җиңеп чыктым инде булай. Аллаһка шөкер. Табай нормально инде монда соперниклар җитәрлек үзе өчен. Әфган сугышына нокта куелганга 30 еллап вакыт узса да, анда күргән тетрәнү һәм яралар һаман йөрәк түрендә дип искә ала Яшел Үзән районы Кече Ачасыр авылы егетләре. Интернационал сугышчылар хөрмәтенә авылда обелиск куелды. Тантаналы ачылышны Айзелә Батырханова да күреп кайтты. 80-нче еллар башы Кече Ачасыр авылы Бөркет егетләрен бер-бер артлы армия сафларына хезмәт итәргә озатып кала. Ак яулыклы әбиләр, пак күңелле әниләр исән-сау әйләнеп кайтыгыз балакайлар дип күз яшен сөртеп кала. Авылның асыл егетләре Җамалиев Илшат, Гисматов Рөстәм, абыйлы өнеле Зөфәр һәм Фәнис Сабитовлар киткән чакта кайнар ноктага Әфган сугышына җибәреләсләрен белми әле. Мен үзем шушы авылда туып үстем. 83 елның 29 сентябрендә армия сафларына алындым. Безне беренче буларак Куйбыш шәһәренә җибәрделәр. Хәзер Самара шәһәр. Шуннан соң солдат телендә әйткәндә покупательләр килделәр. Алар безне алып киттеләр Ташкентка. Ташкентта без белдегәндә Әфганистанга керәсен. Мин үзем 12 декабрьдә 83 елда Әфганистан кердем һәм Баграм дигән шәһәргә урнаштык. Без башта белмәдек Әфганистанга барасын. Ну, бесәк тә бурадыр мин, потому что без ондыга воспитанный егетләр, бөтенебез куркуны белмибез, нибез, үсеп үскән авыр булса да ул табитендә все-таки эшлисең. Афганга барганда Казакстанга барып кечкенә белдек инде без. Карантинда. Каменогорскида булдым. Менә шунда гына сообщение иттеләр, сез Афганга керәсез дип. Аннары Афганга очтыгынды без. Каменогорскидан Шеннандка. Вот Шеннандта оформлять иттеләр, шунда шул дивизиядә калдым мин. Шеннандский дивизиядә. Противотанковый дивизион бирнең. Кичкенә генә, охраненияларда тордык без. Кандагар жолында. Анда 4 точкада булдым менә. Сугыш инде күптән бетте. 30 еллап вакыт үтте. Күңелемдә генә тирән яра. Төшләремдә һаман сугыш бара. Туган җирдә истәлек билгесе итеп обелиск ачу нияте белән егетләр авылдашларына мөрәҗәгать итә. Авылыбызда бер нур булып торыр. Үзебезнең теге безнең бунуклар, нигәстән сорау әйтәләр, менә безнең бабайның памятниклары дип. Шуңа күрә
итен ислам вакытта үзебезнең истәлек ул колдырды үзебез. Шарада барлык афганчыларны 1 минутлык тынлык белән искә алып, алар рухына дуга кылдылар. Соңыннан подполковник Илшат Паймурзин интернационалист сугышчыларга шулай ук обелиск ачуда зур өлеш кертүчеләргә бүләкләр тапшырды. Чарада катнашучыларның һәр кайсы үз иченнән бары бер теләк әйтте. Көннәр тыныч, күкләребез аяз булып, аты шартлау тавышларын ишетмичә яшәргә язсын иде. Айзилә Батырханова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Олга һәм Тимер. Татарстанның исемле батальоннары билгеле булды. Аларның үз танып белү билгеләре бар. Шул ук вакытта Донбасста махсус хәрби операциядә катнашу өчен хәрби бурычларны үтәүче бүлекләр формалаштыру дәвам итә. Зәйдән 49 яшьлек Марат Украинада махсус хәрби операция башланганнан бирле җирле халык язмышы өчен борчылып яши. Контракт төзеп, Татарстанның үз батальонына кергә булган. Хәрби тәҗрибәсе дә бар. В 92 году мы, наверное, первые, кто заключали контракт. Без 90-нчы елларда Абхазиядә контракт төзегән беренче солдатлар идек. Ул чакта тынычлык урнаштырырга, республика автономиясенә ирешергә булыштык. Тәҗрибәле ир-егетләр белән бер рәттән бөтенләй яшь егетләр. 19 яшьлек Сергей хәрби форма турында балачактан хыялланган. Отставкадагы полковник әтисе үрнәге күз алдында. Хотелось показаться больше, стать больше. Әтигә охшарга телим. Ул карате, кул сугышы кебек спорт төрләре белән шөгыльләнә. Республикада батальоннар формалаштыру дәвам итә. Анда җыелуны бары тик Татарстан халкы гына алып бара. Люди станут строить вместе, в большинстве своем. Бер-берсен белгән кешеләр бер сафка баса. Бу аларга хәрби хезмәтне үтүне бермә-бер җиңеләйтә. Бүлеккә эләгергә теләүчеләр саны арта бара дип билгеләп үтәләр сайлап алу пунктында. Батальонны формалаштыру тәмамланганнан соң контракт буенча хәрби хезмәткәрләр әзерлеккә китә. Ания Габадуллина, Вадим Струминский, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Салмычы бистәсендә транспорт бөкеләре проблемасын хәл итәләр. Үзәк урамда юлны яңа баштан капиталь ремонтлыйлар. Яңа трасса берничә полосалы иркен була. Юл салуның барышын хәбәрчебездә күреп кайтты. Бистәдә яшәүчеләр юлсызлыктан күптән интегә. Ниһаять, үзәк урамда иркен яңа юл салына. Эш тәүлек буена туктап тормый. Бу участокта эшләрне 10 майда башладык. Үзем машина йөртүче буларак шуны әйтә алам. Бу иң куркыныч урамнарның берсе, тузган чокырлар күп иде. Шул сәбәпле күп тапкыр транспорт бөкеләре хасил булды. Бистәнең төп транспорт артериясендәге проблемалардан узак интектеләр. Юлның трасса кайсы фасылына карамастан, тәүлек буена юлның киң хәрәкәт полосасында транспорт бөкеләре иде. Бывает и по 3 часа стою, и больше бывает. Это просто кошмар. Вечером мы не заедем в поселок. Юл салу тәүлек буена бара. Асфальт бетон катламын яңа баштан ясыйлар. Участокның озынлыгы 3 чакрым ярым. Юлны киңәйтеп салалар. Ул нормага туры килә 8 метр. Бер вакытта тротуар да яңартыла. Тукталыш павильоннары корыла, яшел зона булдырыла. Ждем не дождемся. Очень даже радуемся. Для нас, для пенсионеров, это понятно. Мы и немножко походить хотим, когда будет хороший тротуар. Постоянные пробки были. Никуда не успевают люди на работу. И так, если дорога будет, это, конечно, хорошо для всех. Бистә халкы яңа елны түземсезләнеп көтә. Ширина не позволяет. Юлның киңлеге барлык норматив кагыйдәләрне үтәп, 4 полоса урнаштырырга мөмкинлек бирми. Юлны киңәйтсәк, йорт яны территорияләренә якыная. Киләчәктә юлны киңәйтү буенча проект эшләргә туры килсә, җир участокларын сатып алуга яки өлешчә сатып алырга туры килүе ихтимал. Капиталь ремонтның бу этабын октябрь аенда тәмамлау күздәтелә. Борис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары. Шалладагы уку йортларында кабул итү комиссияләре эшли башлады. Югары уку йортлары һәм клиентлар абитуриентлардан документлар кабул итә. Аларны берничә сул шәхсән үзен килеп, мәгариф учреждениесе, югары уку йорты сайты, онлайн сервисы, почта аша бирергә мөмкин. Быел нинди юнәлешләр популяр, никадәр бюджет урыннары каралган, хәбәрчебез ачыклады. 11-нче сыйныфны тәмамлаучылар һөнәр училищесында белем алучыларның кайберләре киләчәктә укытучы булырга хыяллана. Людмила Непряхина тегүче булып эшли. Логопед белгечлеге буенча югары белем алырга булган. Интересует вот это направление. Мине бу юнәлеш бик кызыксындыра, чөнки бу актуаль. Үз балам белән дә күнегүләр үткәрәсем килә. Ул мондый дәресләргә мохтаҗ. Почему-то со школы прям вот такой вот мечта. Нигәдер мәктәптән үк математика, география яки чит телләр түгел, тарих белән җәмгыять белеме ошый иде. Укуны дәвам итәсем килә. Пришла поддержать морально,
очень нравится нам это образование, очень нравится этот... Психологик яктан ярдәм итәргә килдем. Бу юнәлеш миңа да бик ошый. Башка шәһәрдә түгел, үзебезнең Чаллыда укытасы иде. Кызым янәшәдә булса яхшырак бит. Чаллы педагогика университетында иң популяр юнәлешләр чит телләр, психология, логопед белгечләре. Уртача алганда бер урынга кимендә 5 кеше дәгъва итә. Быел бакалавриатка 57 бюджет урынына күбрәк, 860 урын бар. Яңа белгечлекләр дә барлыкка килде. Такими новыми направлениями подготовки являются у нас русский язык и иностранный, адаптивная физическая. Яңа юнәлешләр рус теле, чит телләр, физик тәрбия, сынлы сәнгать һәм дизайн өлкәсендә өстәмә белем. Бер бюджет урынына 10 кеше дәгъва итә. 260 балл җыючылар югары уку йортының теләсә кайсы юнәлешенә диярлек укырга алына. Абитуриентлар Чаллыдан, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Казакстан, Белоруссия, Башкортстан, Татарстан районнарыннан килгән. Быел бакалавриат 681 бюджет урынына исәпләнгән. Алар арасында IT тармак белән бәйле юнәлешләр, программа инженериясе, гамәли математика, информатика иң популярлары. Иң зур конкурс шушы юнәлешләр буенча була. Кабул итү комиссиясе эшли, документларны югары уку йортларына да, көллиятләргә дә тапшырырга мөмкин. Абитуриентлар кайда укырга керергә җыена, ни өчен нәкъ менә шушы юнәлешне сайлаганнар. Биналар төзү һәм эксплуатациялау кызыклы тоелды. Кызлар анда азрак бара минемчә. Мин кызымның әлеге белгечлекне сайлавын хуплыйм. Документларны ул үзе теләп тапшыра. Бюджет һәм түләүле урыннар буенча кабул итү комиссиясе 30 августка кадәр эшли. Алия Галиуллина, Илмира Гайнетдинова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Татарстанда 4000 ярым кеше талпан электру сәбәпле табибларга мөрәҗәгать иткән. Бөҗәкләрнең бер өлеше боррелиоз белән зарарлы. Республика энцефалит буенча куркыныч зонада тора. Тулырак киләсе язмада. Толпаннар үз корбаннарына агачлардан һөҗүм итә дигән фараз дөреслеккә туры килми. Алар вак-вакларда яки үләнсендә яши, тиз хәрәкәтләнәләр. Хәзер толпаннарның агрессив чагы. Республикада 4500-дән артык куркынычлы. Это районы, в первую очередь, за Камой. Шулман аръягы көнчыгыш районнарда күп очрый. Әйтик, Әгерҗе якларында. Казан белән Яшел үзәндә эпидемиологик үзәк булып санала. Шуңа күрә табигатьтә ял иткәннән соң тәнне карап тикшереп чыгарга кирәк. Республикада толпаннарга каршы эшкәртү бара. Меңләгән гектар территория эшкәртелгән. Шулай да саклык чараларын барыбер үтәү зарур. Кан эчүчеләрдән саклану ысуллары күп төрле, күбесе нәтиҗәле. Тәнгә толпан утырса, тешәсә, тизрәк табибларга мөрәҗәгать итәргә. Толпаннан дигышка анализларга кирәк. Фәнис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Буа районының Төбән Наратбаш авыл җирлегендә Каил кыйлгасы чүпчардан чистартыла һәм тирәнәйтелә. Сулык чүпләнгән урыны белән тарайган. Шул сәбәпле язын авыл зиратын шәһәрнең яшьләр һәм төньяк бистәләре йортларын су баса. Әлеге елга үзәнен сөкләндерү ничек бара, бу хакта киләсе язмада. Каил кыйлгасы Әхмәт электромеханика заводы бистәсендә башлана. Түбән Наратбаш һәм Бикмурас авыллары яныннан үтә. Ул исемсез елга кушылдыгы булып тора. Сулыкны чистартуга 2 бульдозер һәм экскаватор җәлеп ителгән. 6 километрлы шамасы эшләнде мөмкингә. Дальнейшем инде безнең монда басып торган җирдән запыт яга калды чистартылмаган. Аларда күзәтелә чистарту. Каил кыйлгасын чистарту һәм тирәнәйтү эшләре кышын, февраль аенда ук башланган. Яшьлек спорт комплексы тирәсендә ул инде төгәлләнү этабында. Митсельхоз программасы буенча без анда 3 күпер төзегәнек. Менә хәзер шундан зиядән алып полифильтрация хатлараны чистартабыз инде. Чистарту эшләрен август аена тәмамларга планлаштыралар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.